Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция. Башкортстан 24 каналы аша якын кешебезне котларга рөхсәт итегез дип башланып китә хат юлдары. Февраль айының 1 көнендә безнең кадерле кешебез, атайыбыз, кайныбыз, картатайыбыз Айдар Шәрифян улы Мырзакаев туган көнен билдәләнә. Ул 1960 елда Баймак районы Ярат авылында Шәрифян һәм Алһыл Мырзакаевтар гаиләһендә баш бала булып дөньяга килә. Бала сагынан ук шук теренек зирәк булып үсә. Укудала өлгерә, спортта ла һынатмай. Ике һеңлеһенә терәк ярдәмсыл агай була. Мәктәптә тик 5-ле билдәләренә генә тамамлагас, Елайыр совхоз техникумында агроном һөнәрен үзләштерә. Артабан армия сафтарында хезмәт итеп кайта һәм туган авылы Яратта хезмәт юлын башлай. Шул ук елдарда ошо авылдың һылыуы безнең әсәебез Зәһүрә Нургали кызына өйләнә. Атай нигезен хаклап яшьтәр туган авылдарында йөргәләр. Дөньяга бер-бер атлы үз сабыйдар аваз һала. Эш елдарын барлаганда атайыбыз колхозда хисапсы, удайлы елдар дәвамында Ярат бригадаһын уңышлы итәкләне. Шулай ук колхозның хуҗалык рәисе вазифаһын да башкарды. Бөтә көсөн, белемен ошо авыл хуҗалыгына багышланы. Колхоз таркалгас 2005 елда үзенең шәхси фермер хуҗалыгын асты. Әлегә тиклем игенчелек, малсылык тармагында һөдемтәле эшләп килә. Атайыбызның хуҗалыгы авыл yerендәге халыкты эш белән тәэмин итәргә ярдәм итте. Кадерлебезнең хезмәте бихисап мактау грамотлары менән дә билдәләнгән. Ул районда ныклы басып торган фермерлар исәбендә район кимәлендә узгарылган сараларга ла ярдәм итә. Авылдаштар арасында зур абруй казанган кеше. Өздереп гармунда уйнай, матур итеп йырлай. Бер касанда төшенкелеккә бирелмәй, көчле рухлы кеше ул. Безнең өчен бар яктан да үрнәк. Безнең терәгебез, кәңәшсебез, хыйныр кешебез. Без атайыбыз менән сикһез горурланабыз һәм юбилей менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Артабанда һаулыкта, барлыкта әсәебез менән озак елдар бәхетле гомер кисергә язган. Атайыбыз безнең кадерлебез. Без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә туган көнең менән котларга. Төрле сакты күргәнһеңдер атай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Иң изге теләктәр менән бөтә тугандары, якындары исеменнән кызлары Алиса, Алина, улы Халил, кияүләре Денис, Раян, янсәрдәре Диана һәм София.
Tuğalağına yanmayı Tuğalağına batmayı Geriye getek ayırlardık Sılıkanı Rıgı hikre